Тапшыруның алдагы котлау сәламен Яңа Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасская эшчеләр бистәсендә гомер сөрүче батыр ир-ат Яфаров Илгиз Илдус улына юллыйбыз. Бүген 18 гыйнвар көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Илдус Равилович, әнисе Әлфия Халилулловна, кайнанасы Сания Абдулхаковна, кайнатасы Рафик Ханафиевич, яраткан тормыш иптәше Гүзәл Рафиковна, татлы баласы Ясминочка, сеңлесе Альбина тормыш иптәше Тәфик, племянницасы Амелия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле яңа гына сине күкрәгемә кысып, өйгә алып кайткан идем. Беренче сүзләрең, адымың, беренче җиңүләрең барысы да безгә бары бәхет китерде. Синең белән без сулап, синең хакта гына уйлап яшәдек. Чөнки син тату һәм бәхетле гаиләдә көтеп алынган батыр улыбыз, нәсел дәвамчыбыз булып тудың. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Татлы балаларым минем Худайдан сорап һәм бик көтеп алынганнар дияргә кирәк. 1993 елның карбуранлы кыш аенда нәсел дәвамчыбыз, туган ягыбыз Яңа Терешка авылында якты дөньяга аваз салды. Әлеге мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка технология техникумында һөнәри белем алды. Бер генә көндә аның өчен безнең йөзебез кызармады. Һәр җирдән дә бары рәхмәт хатлары һәм намуслы эшләве өчен почет грамоталары гына килеп тора. Гомер барышында ул инде җитди адым ясап, үзенең яраткан кешесен гомерлек яры итте. Кызыбыз сыман бик кадерле булган киленебез, гүзәлебез гаиләбезгә төште. Озакламый безне бәхетле итеп алар балдан да татлырак булган оныгым Ясминочканы бүләк иттеләр. Матур яшәешләренә сыкланабыз. Алда да күркәм һәм парлы килеш аларга яшәргә язсын. Йөрәгебез парасы. Сиңа Раббым үзе саулыклы озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Без беләбез, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанабыз, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, матур гомер ит балакайбыз. Син безгә дә, сиңелеңә дә бик йомшак күңелле. Көннәребез имин уза синең янәшәңдә булуыңны сизсәк. Син ягымлы кардәш, чын дус буларак яшәп киләсең. Гаиләңдә булдыклы хуҗа, йомшак күңелле кияү дә, яратылган тормыш иптәше дә балабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә, бар яклап яшәү үрнәге булып торганың өчен олы рәхмәт сиңа. Мең яшә, алда юбилейлар сине бик күп көтсен. Кадерле балакаема тулды тик 30 яше. Матураның һәр җире, килешеп тора бар эше. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккә безнең өчен кайгыртып янып ярсый. Әти-әни, туганнарың өзелеп сине ярата. Ул кайымның күз карашы җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз балам, матур туган көннәрең. Имин узсын киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Илгиз Илдусович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üstergen aşılardı acımak kapkalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım,
siz balalarım. Yaşagız siz kuvanışta, isen sağ bulun. Tursun idi turmuşuğuz, bäxitke tula. Saf şeşkelerim, bäxit kuşlarım. Turmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bäxit kuşlarım. Turmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Turmuşta zor dayanışım,